Әниегез белән бәйле булган иң җылы хатирә. Авыр сорау. Алар бик күп. Әни безгә һәр кич сайын йоклар алдыннан әкият укый иде. Шушы әкиятләрне бик яратып тыңлый идек, без кичне көтеп ала идек. Әни безнең җылы кочагында матур-матур тылсымлы вакыйгаларны тыңлап, йоклап китү үзе бер рәхәт, кичереш булып күңелдә калган. Һәм шуннан минем әкиятләрне яратуым башланып китте. Һәм үзем дә әкиятләр яза башладым. Әни белән булган һәрбер мизгел ул кадерле. Әниеңнең менә мин хәзер авылга кайткачтында әни мине үзенең кочагына алып баласы шикелле баштан сыйпап утыра. Бу һәрбер минут, һәрбер секунд ул кадерле, шуңа күрә барыбызның да әниләр исән сау булсыннар дигән теләктә калам. Минем әни белән иң беренче ассоциация ул ис. Чөнки минем әни гомер буе кондитер булып эшләде һәм аңардан һәр вакытта да тәмле ризык исе, тәмле пешкән камыр исе килә. Менә шундый татлы баллы. Минем беренче журналистикада адымнарым, шигырьләрем алар әни белән бәйле. Иң җылы хатирә мөгаен үзең әни булган вакытта үз әниеңнең никадәр кадерле, никадәр якын икәнен уйлаган моментлардыр. Менә үзең әни табу процессында, әни булган вакытта, үз балаңны сабыеңны кулыңа биргәчтен, аны күкрәгеңә саласың һәм шул вакытта никадәр әниеңнең кадерле кеше икәнен менә шул вакытта чынлап төшерәсең. Минем әни Нақия Абдуллина заманында соғыш елларында Мөхәммәд Мәһдиев, Гариф Ахунов белән бергә бер төркемдә педучилищеда укый, Арча педучилищесында укый. Төнге 3-тә торып бергә укырга, Мөхәммәд Мәһдиев белән укырга баралар улмалаша. Бүрләр чыгаларга. Вакытта сугыш вакыты бүрләр бөтен субъектка күчеп беткән. Бик авыр еллар булган да ачлык. Әни 45 ел балалар укытты. Инде мин 43 ел журналистикада эшлим. Менә шу тугрылык миңа әлидән күчкән тәртип булды, менә шу тугрылык. Төнге сәгать 2-гә кадәр ул безгә, минем абыем белән икебезгә осенний балга кул эшләре эшләде. Мин где-то төнге сәгать 1-гә кадәр максималь тырышканча аның янында утырып тордым. Әнием белән иң истәп калганы, минем кайчандыр шундый мин әниемдә укыдым. Башлангыч классларда. Иң истәп калганы мен шул 3 елым, без инде шулкыда 1-нче, 2-нче сыйфалар. Мен инде бөтен кешегә дә әниләрен хөрмәт итәргә, әниләрен онытмаска, теге шигырьдә кебек. Әни дип язып куйдым, яңа яуган ак карга. Таптамагыз, һич ярамый әни сүзен таптарга. Әнием минем математик укытучысы иде. Мин әнигә бер генә кыз. Миннән дә кадерле кешесе юк иде. Дөрес язмыш гел сыйпап тормады. Ул гомере дә аның бик озын булмады инде. 67 яшендә китеп барды, 20 ел элек. Һәм менә мин сезгә шуны гына әйтәм, аның кабер ташында минем шигъри юллар. Әни үлгәч кояш сүнә, юатучы кеше калмый. Ни кызганыч, кеше менә бик соңга калып аңлый. Әни ул минем иң якын дустым. Башлангыч сыйныфта укыганда, хәтерлим 4-нче сыйныф иде бу ел. 4-нче сыйныфтан соң бит инде билгеләп үтәбез, ничектер менә башлангыч сыйныфтан саубуллашуыбызны дип әйтик. Өстәле оештырырга тиеш иде безнең укытучыбыз Әминем. Шунда кичәгә тантанага килдек. Күлмәгем юк иде. Нишләргә? Бу бит инде эш атнасы, эш көннәре. Шул көнне минем музыка мәктәбендә имтиханым да бар иде. Әни бер хәйлә уйлап тапты. Мине авыр дип әйтте дә укытучыга. Һәм без икәү үзе дә эшеннән сорап, без икәү базарга киттек. Тиз-тиз генә йөрдек тә, базардан бер матур күлмәк сайлап алып, кайттык та, без инде мин тынычлап музыка мәктәбенә имтихан бирергә тапшырырга киттем. Һәм шундый фикергә килдем. Минем әни гомер буе җитди булган икән. Һәм менә мин үз балаларыма карата әнинең шул җитдилеген, кырыслыгын кабатламый микән дигән менә шундый уйлар килеп алды. Ләкин әни инде ул әни аны берничек тә кырыс дип тә әйтеп булмый, начар дип тә әйтеп булмый. Ул безне тәртипкә өйрәткән кеше, ул менә шушы тормышта, без шушы дөньяда кем булып, нинди кеше булып өлгергән, әни безгә менә шуның орлыкларын салган кеше. Минем әни белән үткәргән һәрбер көнем истәлекле һәм җылы дип әйтәрем, чөнки менә хәзер инде үсә төшкәч барыбер әни янында бик сирәк вакыт үткәрелә, шуңа күрә әни белән үткәргән һәр минутымны кадерләп сакларга тырышам күңел түремдә. Улым, киініп жылы киініп йөр деген сөз аның.
Çünkü ol gel şunday eybelerge ihtibar ete, yukan askı kiygensin, başına kiymegенsin, üstüne жылы kiyinmegенsin. Şol eybelerni bir katı kontrolda tutayın ol. Ya o meni motivasiya beren mene. Хатирәләр күп инде ул. Бер хатирә искә төште. Мәктәп вакытларында инде кыш көне инде бу теге как раз ушы вакытлар булгандыр инде. Күлдә бит инде бозката. Минем инде шуарга чыгасы килде инде. Әнинең шунда бер полуботинкасы бар, ак төстә. Ул минем өчен шунда матур булып тоелгандыр инде. Аны киясе килгән микән инде. Әним әйтәм шуны бир әле миңа, киеп чыгыйм инде дидем инде. Киеп чыгып киттем, шуны ипатып кирдем. Шул вакытта мине әни гомергә бер тапкыр гына шул ботинка белән батып каткан өчен генә орышты. Каты да орышмады инде ул мине. Шуны җылы гына, матур гына орышып алды инде. Шундый бер вакыйга булган. Әле генә искә төште. Шул бәхетле бул кызым, озын гомерле бул дигән сүзләре һәр вакыт исемдә. Минем әни бик тә көч бирә белә торган, үз-үзеңә ышаныч уята белә торган кеше. Һәм мин нәрсә булса да әнигә шалтырата торган гадәтем бар. Әйтәм, әни, минем бусы чыкмай, минем тегесе чыкмай, әни нишлим дип. Әни миңа, кызым, барысы да әйбәт, барысы да була. Син кичкенәдән барысын да булдыра торган кеше. Ул миңа гыша дип әйтеп тора. Менә шул сүз, ул әле миңа кичкенә чакта яңгырый башлаган, ул хәзер дә яңгырый. Һәм sen sobulsunlar. Әни езге сәлем берасыз. Әни сәлем. Қалай? Сені жолата.